Her авыл җирлегендә бөтен күрше тирәгә үрнәк булырлык гаиләләр яши. Биектау районында яшәүче Галимҗановлар гаиләсе дә ата-баба нигезендә авыл күрке булып көн итә. Андый гаиләләр авылның киләчәге барлыгына өметне арттыра. Күркәм гаилә белән хәбәрчеләребез дә аралашып кайтты. Җирларда җырлап макталган данлыклы Әлдермеш авылында яши Галимҗановлар гаиләсе. Нәселләре ишле, дини бәйрәмнәрне дә һәрвакыт зурлап, элеккеге традицияләргә нигезләнеп үткәрәләр. Гомумән, ислам аларның яшәү рәвеше. Рамазан айын елда бөтен шартларын үтәп уздырсалар, Корбан гаете дә шулай бер көн белән генә шикләнми. Корбан ае ул үзенчәлекле, әҗир саваплы ай ди йорт хуҗасы Илнур Галимҗанов. Корбан гаетенең мәгънәсе нәрсәдә соң? Башка күршеләрдә корбан чалып, күршеләргә, һәрберсе күршеләргә корбан ашын өләшә. Шуның белән Корбан гаете көнне бар авылдагы һәр иләр корбан шубасыннан авыз итәргә насыйп була. Шуның белән бәйрәм рухы тарала авылга. Матур гаилә корып бер-береңә ярдәмләшеп яшәү һәркемнең изге бурычы. Нәкъ менә гаиләдә өлкән буыннан яшьләргә әхлакый һәм рухи кыйммәтләр, дини һәм милли гореф-гадәтләр тапшырыла. Бу бәйрәмнең мәгънәсен безгә Габдрахман Дәвәти өйрәткән минем Хабибрахман әтиемә. Хабибрахман әтием, Алла рәхмәтендә булсын, миңа өйрәтеп калдырды. Хәзер инде мин Рамазан улыма һәм дә Рәхим улыма аның мәгънәсен өйрәтергә тырышам. Галимҗановлар гаиләсен белмәгән, аларны хөрмәт итмәгән кеше юктыр якын тирәдә. Әлдермешлеләр Гөлнара белән Илнур Галимҗановларның дәвәтиләре Габдрахман аганы да, аның уллары Габделхак белән Хабибрахманны да яхшы хәтерли. Алай гына да түгел, туганнары Вәсилә Рәхимова ишле нәселнең шәҗәрәсен төзегән. Ул үзе дә Әлдермештә туып үскән. Дини тамырлар аны 2000 елларда ук беренчеләр рәтендә ислам тематикасын яктыртучы журналист булырга этәргеч биргән. Корбан айы туганнарны берләштерә ди каләмдәшебез. Меңләгән, миллионлаган мөселманнарыбыз Сәгуд Гарәбстанында, Мәккәдә, изге җирләрдә өсләрендәге фарыз булган гыйбадәтне үтиләр, фарыз хаҗ кылалар. Һәм без үзебезнең менә шушы дәгъаларыбызда, табыннарга җыелгаштан күршеләребезгә дә, туганнарыбызга да, балаларыбызга да әйтәбез дәгъаларыбызда. И Раббым, илләребезгә, көннәребезгә тынычлык бир. Шушы муллыкта, шушы рәхәттә киләсе гаетләрендә көтеп алсак иде. Һәм дә хаҗиләребез дә кабул хаҗлар кылып исән сау кайтсыннар дип телибез. Менә безнең төп теләгебез гает көнне бәйрәмдә туганнар белән очрашу һәм шушы теләкләребезне бер-беребезгә Әтидән һәм дәвәтидән карап кала идем. Көн сайын ул иртә белән торып, мәчеткә бара идек, тәкбирләр әйтеп, мәчеткә кереп, намаз укып, өйгә төшә идек. Күркәм гаилә ил күрке диләр халыкта. Гөлнара белән Илнур Галимҗановларның балалары Рамазан белән Рәхим дә әти-әни үрнәгендә үсә. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.